Оларда гына буладыр ул егетләрнең менә дигәне. Алар гына белән бәхетләрнең туган якта гына икәнен. Бар әле авылларда менә дигән зәфәр егетләр. Ничек кенә тормыш сынаса да алар башы иярелек түгелләр. Ничек кенә тормыш сынаса да алар башы иярелек түгелләр. Уйнаткан алар улы белән нинди матур йортлары төзелә. Майданнарда ирләр көрәшкәндә сөңгеләрдә шартлап өзелә. Бар әле авылларда менә дигән зәфәр егетләр. Ничек кенә тормыш сынаса да алар башы иярелек түгелләр. Ничек кенә тормыш сынаса да алар башы иярелек түгелләр. Кадерле кырыс булсалар да күңелләре матур һәр вакыт. Яратсалар чынлап яраттылар сөйгәннәре өчен җанын ачып. Бар әле авылларда менә дигән зәфәр егетләр. Ничек кенә тормыш сынаса да алар башы иярелек түгелләр.